Әссәламу алейкум вә рахматуллахи вә бәрәкәтүх. Хәерле көн, дуслар. Күптән вәгъдә ителгән видеороликны эшләргә булдым бүген. Остабыз Төркиядән апрель ахырында кайтып, инде яңа проектка кереште. Анысы турында киләсе видеоларда. Бүген әлеге дә баягы Төркиядәге хезмәттәшлек нәтиҗәләре белән таныштырып, процессны якыннанрак күрсәтеп, аңлатып узармын. Бу видео язма ямле һөнәрханәбездәге эшчәнлегебез белән ВКдагы татарча таныштыруның 6нчы чыгарылышы. Алдагылары шулай ук клиплар арасында урнашкан, алар белән таныша аласыз. Шулай итеп, Төркиядә дивар панельләре җитештерүче оешма белән хезмәттәшлегебезгә күчәм. Бу видео кадрларда остабыз ясаган кыядан төп өлгедән полиуретан форма алу процессын күзәтәбез. Эшчеләр кыяга ягылган силикон өстенә пыяла фибра катнаш полиуретан сиптереп, аны пумалалар белән тыгызлап, төгәл, җиңел һәм тотырлыклы форманы булдыралар. Шул рәвешчә остабыз ясаган төп формадан салдырып алынган икенче форма алга таба полиуретаннан дивар панельләре ясау өчен кире тәртиптә җыелып кулланылачак. Менә шундый технологик процесс һәм әлеге кадрларда сез инде әзер полиуретан кыяны күрәсез. Тик әйтеп узарга кирәк, менә бу кыя бер бөтен килеш сатылмаячак, чөнки полиуретан аның кадәр үк ныклы материал түгел. Һәм алга таба аны кирәкле киңлектә кисеп, диварларны бизәү панельләре буларак саталар да. Бу кыя беренче булып ясалды һәм монда остабызның авторлыгы күренә. Ягъни башка сүзләр белән әйткәндә, бу иң иҗади эш булып чыкты. Хәтта бераз моңсу булып китте, тавыштан да ишетелгәндер, чөнки ямле һөнәрханәсендә эксклюзив һәм бары тик иҗади эшләр генә башкарыла. Менә бу юлысы бу эштән кала, менә беренче өлгедән кала, калган 3 өлге заказчик карамагында күбрәк ассортимент өчен булдырылды. Алар белән сез 5нче видеороликтан таныша аласыз. Күрәбез, төп өлгеләр менә шулай бүленеп саклана һәм алга таба да кулланыла. Инде сүземне тәмамлап, менә шундый эксперименталь заказ булды безнең өчен Төркиядә. 2 ай эчендә төрле зурлыктагы 4 төп өлге булдырылды. Әгәр дә мондый видеолар сезгә ошый икән, лайк куярга онытмагыз. Бүлешегез киләсе очрашуларга кадәр.